Хәерле кич, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфирда Саба дулкыннары телевидениесе һәм бүген 10 апрель җомга көн чыгарылышында атна информацион программасы. Хәбәрләр белән сезне мин Гөлназ Гатауллина һәм иҗат төркеме таныштырырбыз. Ә хәзер кыскача тапшыруыбызда урын алачак яңалыклар турында. 6 апрельдән мәктәпләрдә дистанцион укуларга старт бирелде. Пандемия вакытында игълан ителгән карантинда өлкәннәребезгә волонтерлар ярдәм кулы суза. Язның бер көне ел туйдыра. Районыбызда язгы кыр эшләре гөрли. Әлеге һәм башка яңалык хәбәрләр белән сезне алдагы минутларда таныштырырбыз. Илдәге коронавирус белән бәйле вазгыятькә карамастан, авыл хезмәткәрләре бер генә минутка да эштән туктап тормый. Аларның бүген иң җаваплы чоры. Аграрийлар алдында язгы кыр эшләрен вакытында башкарып чыгу максаты тора. Район авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе мәгълүматлары буенча бүгенге көндә районның барлык хуҗалыкларында да диярлек язгы кыр эшләре башланды. Районыбызның Саба җәмгыятенә керүче Сатыш бүлекчәсе бу эшкә беренчеләрдән булып тотынды. Кышның җылы, язның иртә килүе кыр эшләренә башка елдагыга караганда иртә керешүенә сәбәп булды. Авыл хезмәткәрләре көзге культураларны һәм күп еллык үләннәрне тукландыру һәм тырмалау эшләрен алып бара. Без килгәндә игенчеләр 140 гектарлы күп еллык үлән басуында эшли иде. Без 23 март көнне Аллага тапшырып, күп еллык үләннәрне тукландырудан эшне башлап җибәргән идек. Иртә белән сәгать 4-тә чыгып туңда инде үләнне тукландыра башлаган идек. Бүгенге көндә 1000 гектар күп еллык үләннәрнең 850 гектары тукландырылды, 738 гектар уҗымнарның 600 гектарга якыны тукландырылды. Бүгенге көндә инде хәзер күп еллык үләннәрне тырмалау бара, шулай ук уҗымнарны тырмалау башладык. Шул берничә көннән зәп тырмага керербез дип планлаштырып торабыз инде. Чәчүгә килгәндә симәнәләр әзерләнеп, амбарларда салынган. Аны инде көздән семенный инспекциягә тапшырылып тикшертелде. Чәчүгә яраклы бар симәнәләрдәге. Зәкәрия Хуҗин хуҗалыкта 10 ел хезмәт куя. Бүген аның төп вазыйфасы кырны ашлау. Ашлама сибәбез, менә уҗымнар, ниләр, үләннәр тукландырабыз. Күпме эш башкардыгыз әле? 1500 чамасы булгандыр инде гектар. Менә иртәдән кичкә хәтле эшлисезме? Ничек? Әйе, сәгать 4, шул 5-нчеләрдә чыгабыз да инде. 6-7-ләргә хәтле эшлибез инде. Көн, көннәр әйбәт торганда тизрәк бетерәсе инде, безнең саклык чараларын күреп монда. Басуда эш һәркемгә җитәрлек. Рәис Фархуллин белән Илнар Шәрипов КАМАЗ машиналарында ашлама ташыйлар. Альберт Хәсәнов белән Римат Сафин Амазон агрегатын килгән ашлама белән тулыландыра. Эшләү өчен шартлар да тудырыла, ди егетләр. Игенчеләрне вакытында ашату да оештырылган. Эшкә чыкканга инде атна 10 көндә бардыр инде, көн саен йөреп булмый инде, җебетмәгәндә иртә белән туң белән чыгып сибеп-сибеп кайтабыз инде. Икешәр йөз, өчәр йөз чыккан көннәр дә була инде. Ашаулар вакытында чыга инде. Әле басуда техникада кешеләр күп түгел, вакытында килә, күп булгач, әзрәк бар үзгәрешле булып ала инде аның. Кичкә хәтле суык булган көннәрне көне буе эшләгәндә кич белән дә чыга инде, дүртенче яртыларда, дүртләрдә. Сатыш хуҗалыгының барлык басуларында да эш кайный бүген. Менә бу 25 гектарлы басуда күпьеллык үлән җирләрен тырмалау эшләре бара. Аны механизатор Илһам Гыйльметдинов башкара. Барлыгы кырларда 4 тырма агрегаты эшли. Агроном Рамил Шаймарданов сүзләренә караганда, көзге культураларның да торышы быел яхшы. Хуҗалыкның барлыгы 738 гектар уҗым җирләре бар һәм алар кышны әйбәт чыкканнар. Быел карлар әзрәк яуды инде, дым җирдә әзрәк, шулай да бөтен җир бер тигез өлгереп килә. Шул бөтен җирләрдә бер тигез өлгерә, зәпләргә бөтен басулар бер тирә өлгереп, быел язгы эш тыгыз булачак инде, бөтен басулар бер тигез өлгерә. Шулай итеп иртәнге таңнан чыгып, кичкә кадәр эшләргә, кайбер техникаларга инде ике смена эшне оештырырбыз дип планлаштырып торабыз. Вакытында дымны каплап калдырырга. Коронавируска бәйле пандемия урнашу сәбәпле илдә кертелгән карантин режимы таләпләрен игенчеләр дә җаваплы үти. Саклык чараларын мөмкин кадәр эш урыннарында кулланалар. Язның бер көне ел туйдыра ди халык. Илнең туклыгы кыр эшләрен туктатырга ирек бирми. Авыл кешесе шуңа күрә ел әйләнә хезмәттә һәм бер сәбәптә аны туктата алмый. Халык әйтмешли, җилләр дә вакытында исеп, кояш җылысы һәм яңгырлар да вакытында булсын. Ә хәзер бүгенге көннең төп темасы турында. Район үзәк шифаханәсеннән алынган мәгълүматлар буенча районыбызда ковид-19 чире белән авыручылар теркәлмәгән. Бүгенге көндә чит илләрдән кайткан бер кеше табиблар күзәтүе астында тора. Район үзәк хастаханәсеннән хәбәр итүләренчә, пациентларны өйгә килеп дәвалау режимы дәвам итә. Коронавирус билгеләре күзәтелгән очракта бу югары температура, ютәл, тән ватылу, тамак авырту билгеләре булганда участок табибына яисә 235 40 телефоны буенча регистратурага хәбәр итүләре сорала. Шулай ук гигиена таләпләрен катгый үтәү, маска киеп йөрү дә мөһим. 6 апрельдән Татарстан Республикасы гомуми белем бирү оешмаларында 4нче уку чиреге башланды. Районыбызда да коронавирус инфекциясе таралуны кисәтү максатыннан дәресләр дистанцион формада уза. Мондый уку ысулының уңышлы һәм тискәре яклары турында Диләрә Җаббарова хәбәрендә. Саба районындагы 15 база мәктәбе, 6 төп мәктәп, 2 мөмкинлекләре чикләнгән балалар өчен мәктәптә 3700 дән артык бала онлайн дәресләр ала. Ерактан торып белем алу хакында Байлар Сабасыннан 2 бала тәрбияләүче Галиәкбәровлар гаиләсе белән аралаштык. Гөлнара сәләтле балалар мәктәбе укучысы, ә Энҗе Саба гимназиясенең 5нче сыйныфында белем ала. Әйе, соңгы 4нче чирек башланды. Без бу 4нче чирекне дистанцион уку белән башладык. Дәресләрне өйдә укыйбыз. Без инде каникулга кадәр дигән 3 көн дистанцион рәвештә укып караган идек. Бу чиректә инде без Zoom программасы аша укый башладык. 30 минутлык дәресләр укыйбыз. Шул ук расписание буенча шул ук дәресләр керә. Өй эшләрен инде без почта аша укытучыларыбызга төшереп җибәрәбез. Гөлнара, син үзең 9нчы сыйныфта белем аласың, алга таба имтиханнар көтә. Менә бу имтиханнарга әзерлек ничек бара дистанцион рәвештә? Әйе, мин 9нчы сыйныфта укыйм. Бу быелны ОГЭ бирәсебез бар. Дистанцион уку безнең әзерлекләрне бер дә туктатмады. Без өйдә дәген экзаменнарга әзерләнәбез. Шулай ук Zoom программасы аша укучылар белән кара-каршы утырып биремнәр чишәбез, вариантлар эшлибез. Яхшы. Ә менә дистанцион укыту белән мәктәптә укуны чагыштырып карасак һәм инде сайлау мөмкинлеге булса, син үзең кайсын сайлар идең? Дистанцион уку белән мәктәптә уку әлбәттә инде аерыла. Мәктәптә уку кызыграк һәм без аңа җаваплырак карыйбыз, чөнки инде укытучылар белән кара-каршы утырып сөйләшү, классташларың янында булу, андагы атмосфера ул үзенә бер төрле атмосфера, шуңа күрә минем каршыма сайлау куйсалар, мин әлбәттә мәктәптә укуны өстен күрер идем. Укучыларның шәхси компьютерлары һәм интернет челтәренә керү мөмкинлеге булганда, дәресләр онлайн ресурслардан файдаланып, мәктәп расписаниесе буенча үткәрелә. Биремнәр сайланган уку платформасында да, традицион дәфтәрдә дә башкарыла. Бүгенге көндә 23 мәктәптә, районыбызның 23 мәктәбендә дистанцион форматта укулар башланып китте. Мәләкәй инде безнең язгы каникулларга кадәр 19-нчы, 20-нче, 21 март көннәрендә уздырылган иде. Һәм инде без менә 4нче чирекне 6 апрельдән шулай ук дистанцион форматта укуны дәвам иттек. Дистанцион форматта бүгенге көндә безнең бөтен мәктәпләрдә эшли. Димәк, безнең бөтен балалар да дистанцион форматта укуны дәвам итәләр. Дистанцион форматта эшләүне бүгенге көндә генә башлап китте укытучылар дип әйтеп булмый, чөнки инде ул безнең ИКТ компетенцияләр дигән төшенчә буенча укытучылар моны өйрәнеп, күпме дә булса кулланып эшлиләр. Ләкин инде бүгенге көндә бу хәзер бик киңәйтелеп, яңа платформалар өйрәнеп, яңа сервислар өйрәнелеп дәвам ителә. Бүгенге көндә бик популяр сервислар булып атап китеп була инде Российская электронная школа, Российская электронная школа ул Россиянең иң яхшы укытучыларының үзләренең тарафыннан әзерләнгән мәктәп предметлары буенча курслары. Шулай ук безнең популяр булып бара Учиру дигән платформа. Учиру платформасы ул безнең беренче, икенче, өченче, дүртенче класс укучылары тарафыннан шулай ук моңарча кадәр бик киң кулланыла. Шулай ук әйтеп китеп була хәзер бүгенге көндә популярлашып киткән Zoom платформасын. Zoom платформасы ул конференц-связь удаленный форматта дибез инде, ерактан укучылар, укытучылар бер үк вакытта элемтәгә керә ала торган платформа. Шулай ук Яндекс учебник, Хангуст кебек платформаларда эшлиләр. Платформалар күп, платформаларның берсе бар, бер яктан уңайлы, икенчесе икенче яктан уңайлы. Укытучылар һәм балалар боларның бөтенесен дөрес иттереп, кирәкле итеп куллана беләләр бүгенге көндә. Белем бирүнең бу яңа формасында ата-аналарның да роле зур. Балаларның укытучы биремнәрен ничек үтәвен, онлайн дәресләргә ни дәрәҗәдә җаваплы каравын да әти-әниләр контрольдә тотарга тиеш. Хәзерге шартларда без ата-аналар дистанцион белем алырга өйрәнергә мәҗбүрбез. Чөнки безнең балалар интернеттан күңел ачу өчен генә түгел, ә кирәкле мәгълүматны табып, җаваплылык тоеп, уку өчен дә кулланачак, ди Гөлшат Галиәкбәрова. Дистанцион укуның беренче көне әлбәттә тәэсирләргә бай булды, көтелмәгән хәлләр дә килеп чыккалады. Мәсәлән, 5нче класс укучысының әни, мин бүген рус языктан видеоконференциядән 3 мәртәбә чыгып очтым дип сөйләве, ул аның өчен ничек көннең вакыйгаларга бай булуын күрсәтеп тора. 9 класста укучы бала өчен инде монда әллә ни зур яңалык булмады бугай. Алар инде укытучылар белән бергә-бергә сөйләшә-сөйләшә, әйдә болай итеп эшлибез, тегеләй итеп эшләп карыйбыз дип эшләделәр инде. Дистанцион укуның үз үзенчәлекләре дә бар. Дәресләр 30 минут, шунда сыйшырга кирәк. Әле контроль эшләрдә эшлиләр, ул арада мөстәкыйль эштә эшлиләр. Хәтта бу дистанцион укуда кием дә зур әһәмияткә ия. Өйдәге кием белән укып булмый. Өйдәге кием кигәч диләр, диванга сузылып ятасы килә барып диләр. Шуңа күрә әйбәтләп, тиешле иттереп киенәләр, физкультура дәресенә дә киенеп куялар, шулай иттереп эшлиләр. Өй эшләрен хәзерләү тагын үзенчәлекле. Мәсәлән, әле физкультура укытучысы да өй эшләре бирә. Физкультура укытучысының өй эшләрен бергәләшеп эшлиләр. Кушылган кеше күнегүләрне башкара, икенчесе инде видеооператор булып утырып тора. Анда инде көләсе дә килә, ләкин көлеп утырып та булмый, эшлисең. Өйдә кечкенә бала булган кешегә тагын да читенрәктер әле ул. Алары артта фон булып кычкырып йөрергә мөмкин кечкенә бала. Ә инде монда бүлмәләрне әйбәтләп бүлешеп куялар. Миңа матур пейзаж булсын дип тә әйтәләр. Берсенә миңа уңайлы булсын, кул астымда бөтен нәрсә булсын дигән сүз дә бар. Кухня якында, столовыйга барган шикелле анда барып ашап киләсе тәнәфестә. Менә шулай итеп дистанцион уку кайчанга кадәр барыр, ләкин инде бер кимчелеге бар. Укытучы белән күзгә-күз карашып укуга җитми икән. Татарстан Мәгариф һәм фән министрлыгы тарафыннан мәктәпләрдә дистанцион укытуны оештыру буенча инструкцияләр җибәрелгән. Эшне шулар нигезендә алып барабыз. Бердәм дәүләт имтиханнарына әзерлек тә план буенча бара, ди Саба мәгариф идарәсе җитәкчесе урынбасары Гөлназ Капитонова. Бүгенге көндә дистанцион форматта укыту буенча проблемалар, зур проблемалар бар дип әйтеп булмый. Вакытлыча гына ниндидер интернетның перебойлары булган аркасында вакытлыча гына элемтәләр өзелә, ләкин болар берсе дә зур проблемага кермиләр. Дистанцион форматта уку штатный режимда районда алып барыла. Мәктәпләрдә мондый режим махсус күрсәтмәләр килгәнче дәвам итәчәк. Үз-үзеңне изоляцияләү безнең яңа чынбарлыгыбыз. Бу күбебез тәүлегенә 24 сәгать өйдә булырга тиеш дигән сүз. Саба үзәк китапханәсенең әйдәп баручы библиографы Альбина Шамилова бүгенге көндә үз хезмәтен дистанцион рәвештә башкара. Гөлшат Галиәкбәрова хәбәре. Коронавирус белән бәйле вәзгыять кискенләшкәч тә, илебездә мәдәни спорт чаралары үткәрү туктатылды. Саба үзәк китапханәсе хезмәткәрләре дә дистанцион эшләүгә күчтеләр. Альбина Шамилова да хәзерге вакытта үзе эшләгән коллектив белән элемтәдә торып хезмәтен башкара. Соңгы вакытта социаль челтәрләрне алып баруның әһәмияте бик нык артты. Саба үзәк китапханәсе хезмәткәрләре дә үзләренең китапханә сайты, Инстаграмдагы аккаунтлары уңышлы эшләп барсын өчен күмәк көч куялар. Альбина да мәкалә, постлар, хәбәрләр яза. Инстаграм челтәренә әсәрләрдән өзекләр, нәниләр өчен әкиятләр куела. Әле ул тагын 1 апрельдә башланып киткән әдәби марафонда да катнаша. Альбина Шамилова Саба үзәк китапханәсендә эшләп килүче Алтын куллар клуб берләшмәсенә җитәкчелек итә. Бирегә йөрүче кул эше осталары булган хатын-кызлар Җиңү кулъяулыгы дип аталган конкурс игълан итеп, кулъяулыклар чигә башлаганнар иде. Үз изоляция режимы кертелгәннән соң да эшчәнлекләрен туктатмаганнар. Эшләрен WhatsApp төркемендә алып баралар. Чигелгән кулъяулыкларны фотога төшереп, җитәкчеләре Альбинага юллыйлар. Ә ул үз чиратында аларны Инстаграмга куя бара. Аларның чиккән кулъяулыкларын башкалар да күрә. Элемтәләр югалмады. Шулай ук интернет аркылы эшлибез. Әкиятләрне, шигырьләрне көн саен кертеп барабыз. Вакыт чынлап та күп, тик аны көне белән җиткереп тә булмый. Менә 1 апрельдән 11 дөньякүләм әдәби марафон башланып китте. Без инде анда һәрвакыт катнашып киләбез. Китапханәчеләр дә, китап укучыларыбыз да бик яратып көтеп аланы. Менә быелгысында да китапларны сайлап алып, көн саен укып барып, шагын өзекләрне сайлап алып, кертеп барабыз шулай ук интернет битләренә. Төшенкелеккә бирелмәделәр. Алтын куллар клуб берләшмәсе белән шулай ук интернет аркылы хәбәрләшәбез. WhatsApp-ка хәлләрен сорап, нәрсәләр эшлисез дип сорап торам. Һәм шулай ук бит район китапханәсе Җиңү кулъяулыгы дигән конкурс игълан иткән иде 15 январьдан 15 апрельгә кадәр. Шул чиккән кулъяулыкларын алар миңа төшереп җибәрәләр. Аларга инде информация язып, без Инстаграм битләренә кертеп барабыз. Үзизоляция режимы мәктәптәге укуларны да дистанцион режимга күчерде. Альбинаның улы Рәмзил Саба гимназиясенең башлангыч сыйныф укучысы. Көннең икенче яртысында аның дәресләре башлана. Zoom программасында 30 минутлык дәресләр бара. Аннары кичке якта Рәмзил Саба музыка мәктәбендәге укытучысы Раилә апасында баян буенча шөгыльләнә. Дәресләр монда да дистанцион тәртиптә оештырыла. 6 апрельдән дистанцион уку башланды. Аңарчы бер-ике көн без аны эшләп караган идек һәм Zoom программасында эшлибез. Җайлы программа дип әйтәсем килә. Үзебез дә, балалар да аңыштык. Менә кичә беренче тапкыр шулай итеп укып карадык бит инде. Дәресләр ярты сәгать бара. Үзизоляция режимы кертелгәч, Альбинаның әнисе Нурзия апа да өйдә генә тора. Интернет ярдәмендә аның да буш вакытлары тагын да файдалы үтә башлаган. Илдәге музейлар белән дә танышканнар. Ә иң ошаганы исә татарча спектакльләр булган. Үзизоляция режимы тормышыбызга билгеле бер тәртипләр, чикләүләр, искәрмәләр кертте. Алар үтәләме юкмы, бу турыдан-туры статистикада чагылачак. Чикләүләр коронавирус афәтен таратмас өчен кертелде дә. Хәзер иң кирәклесе халыкның моны аңлавы һәм үтәве. Вирус белән очрашу аяусыз булырга мөмкин икәнен онытмыйк. Хезмәтне, укуны өйдән чыкмыйча дистанцион оештыру исә бүгенге көндә бик тә мөмкин эш. Коронавирус пандемиясе чорында ялгыз яшәүче өлкәннәргә ярдәм күрсәтү максатыннан оештырылган волонтерлар хәрәкәте үз эшен намус белән башкаруны дәвам итә. Бүгенге көндә Саба районында 65 яшьтән өлкән үз изоляциядә булучы ялгыз әби-бабайларның 880-е әлеге хезмәткә мохтаҗ. Барлыгы 74 волонтер, 29 социаль хезмәткәр исәпләнә. 25 марттан алып бүгенге көнгә кадәр кайнар линия номерына 28 өлкән яшьтәге кеше ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән. 8 кеше белешмә алу максаты белән элемтәгә керә. Бу көннәрдә без җирлекләрдәге вазгыять белән танышуны башлап җибәрдек. Хәбәрчебез Гөлназ Вахитова иң элек Тимершык волонтерлары белән очрашты. Ә бу көннәрдә волонтерлар Наилә Таштиева һәм Резида Галимова Тимершык авылы кибетләренең даими сатып алучылары. Җирлектә ярдәмгә мохтаҗ 49 әби-бабай бар. Алар белән 7 волонтер эшли. Бу максаттан WhatsApp мессенджерында махсус төркем булдырганнар. Шушы 7 волонтер арасында элемтә булдырдык. Алар белән шушы WhatsApp аша инде фоткалар белән алар миңа җибәрәләр, көндәлек язмалар җибәрәләр. Әбиләрнең нинди үтенечләре бар, шунда бергә тикшереп аралашып барабыз шушы WhatsApp группасы аша. Җирлек башлыгы Айдар Хаҗиев районда эшләп килүче кайнар линия номерына безнең җирлектән шалтыратулар килеп ирешмәде. Кемнең нинди тормыш хәлендә икәнен даими күзәтү астында тотабыз ди. Һәрбер әби бабайның үзенең телефоны бар һәм инде яисә адресы бар волонтерга билгеләнгән. Алар көндәлек шушы әби бабайларның иртә белән бер кат барлап, кемгә нинди продукция кирәк, нинди мохтаҗлыклары бар, шушылай итеп барлап инде көн дәвамында продукциялар, кирәк-яраклар итеп бирәләр. Әби бабайларга шушындый изоляция режимында шушы волонтерлык хезмәте бик уңайлы, файдалы булды. Алар инде бу хезмәттән канәгать. Көндәлек шушы волонтерлар аша рәхмәтләрен җиткерәләр. Безнең белән очрашкан волонтерлар беренче булып Гөлфинур Шамиловага керде. Әби кайчан килүләреннән хәбәрдар, телефон аша элемтә саклап торалар. Наилә апа капкадан кергәнче киләсе азык-төлекне алыр өчен тиешле сумманы әзерләп куйган. Бу пакетта яшелчә, җиләк-җимеш, тәрәзә аша сәлам бирү һәм озатып калу. Хәзерге өлкәннәр шуның белән чикләнергә тиеш. Алдагы пакетны без исемлек буенча Минниса Хайруллинага тутырдык. Сатучы Флюра апа да үз эшен белеп санитар таләпләрне катгый үтәп башкара. Биттә маска, кулда перчатка, янда гына махсус антисептик. Наилә апа, әбиләребезгә азык-төлекнең иң тәмлесен алабыз ди. Волонтерлыкка кергәнгә 2 атна безнең йөри башлаганга хәзер инде минем карамакта 8 әбием бар. Әбиләр 70 яшьтән башлана, 80-гә кадәр инде, 80-нең теге ягындагы әбиләрнең һәрберсенең дә үз кешеләре бар бит инде, караучылары. Без менә шушы әбиләргә кайсы вакытта инде көн саен да була, кайсы вакытта 2 көнгә бер була инде барабыз. Ничек алар безгә мөрәҗәгать итәләр инде. Телефон аша һәрвакыт хәбәрләшеп торабыз, хәлләрен белешеп торабыз инде. Һәм менә кайсы авыл советы белән берлектә эшлибез инде күбрәк эшне инде. Менә әле генә берсе Нурия апа дигәнебез инде Питердан кайтты, ул карантинда тора. Аңа бөтенләй телефон аша гына хәбәрләшәбез. Әле пока 2 атналык аның үзенең продукциясе бар. пока өендә. Ипи, яшелчә, җиләк-җимеш, сөт, творог, чәй. Өлкәннәр биргән исемлектә иң еш очраучы әйберләр. Дарулар кирәк булганда волонтерлар фельдшер, авыл җирлеге башлыгына мөрәҗәгать итәләр. Район үзәгенә менеп, үзләре алган вакыт та була. Ярдәм күрсәтү савап өчен. Моның өчен алар акча да алмый, нинди дә булса өстенлекләргә дә ия түгел. Гаилә әгъзалары генә риза булсын. Бу бит инде кешегә ярдәм, иң беренче чиратта инде. Ярдәм итәбез инде. Үзебез һәрвакыт антисептик белән теге кулларны чистартабыз, борыннарны инде сабыннар белән жуарга тырышабыз инде кешедән кайткач бигрәк тә инде. Алла бирсә, инде бар да әйбәт булыр. Эшне тиз башкарырга кирәк, өлкәннәрне көттерергә ярамый. Минниса апаның кызларны бик күрәсе килсә дә, аның белән дә тәрәзә аша гына сөйләшергә туры килде. Әбиләр ышана, бу вакытлы күренеш. Иң мөһиме, сугыш булмасын. Дәһшәтле елларны узган ветеран, тыл хезмәтчәннәре, сугыш чоры балалары шуннан курка. Без бу көннәрдә өлкәннәрне сакларга, аларны икеләтә кайгыртырга бурычлы. Үзизоляция чорында юлларда йөрү, транспортларда хәрәкәт итү буенча да чикләүләр кертелде. Аның үтәлешен исә юлларда патруль хезмәткәрләре ныклы контрольдә тота. Татарстанда игълан ителгән бердәм кагыйдәләргә халык буйсынамы? Бу сорауга җавапны Раилә Галәвина әзерләгән сюжеттан белербез. Безнең иҗат төркеме бу атнада ЮХИДИ хезмәткәрләре белән бергә рейдка чыкты. Сабаның ЮХИДИ һәм полиция хезмәткәрләреннән тупланган мобиль төркем телевышка тирәсеннән узучы техникаларны туктата. Бүген алар руль артында утыручыларның үз изоляция режимы вакытында Татарстан Республикасы күләмендә игълан ителгән кагыйдәләргә буйсыну, буйсынмавын тикшерә. Барыбызга да мәгълүм булганча, бу чорда юк бар сәбәп белән урамда йөрү, техникаларда хәрәкәт итү катгый тыела. Юлга чыгучыларның кулларында эш урыннарыннан махсус справка яки кесә телефоннарында регистрация үтеп алган үз коды булырга тиеш. Эчке эшләр бүлеге хезмәткәрләре үз изоляция кертелгәннән бирле менә шулай көчәйтелгән режимда эшләп, кагыйдә бозучыларга каршы көрәшәләр. Алар тәүлек әйләнә район буенча һәм авыллар арасында юлларда кизү торалар. Бүгенге көндә безнең инде Роспотребнадзор хезмәткәрләре тарафыннан төзелгән административ протоколлар бар инде бу үз изоляцияне бозган өчен һәм инде полиция сотрудниклары тарафыннан төзелгән административ беркетмәләр бар. Татарстан хөкүмәте карарында үз изоляция вакытында эшләргә мәҗбүр булган кешеләр өчен махсус рөхсәт кәгазе бланкы да расланды. Икшермә авылыннан Мәҗит Шарифуллин һәр иртәдә кулына менә шул справканы алып, ипи таратырга чыгып китә. Юлларда туктатучылардан куркып та йөрми. Минем бөтен язу сызуым тәртиптә, ди. Безнең төп максат инде халыкка ипи тарату. Минем маршрутта тикшермәдән Симет һәм Шыңар якларына бөтенесе инде 12 кибеткә ипи ташыйм, бөтенесе 600 штук була ул. Вакытында җиткерәбез, вакытында барабыз, бөтен саклану чараларын үтибез, кулда перчатка, маскалар киеп йөрибез. Эш урынына справка бирелгән, шул справка нигезендә инде һәр вакыт тикшереп торалар, справка нигезендә йөрибез. Үз изоляция чорында якындагы кибеткә чыгу, чүпне ташлау, ашыгыч ярдәм яки хайван белән урамда йөрү өчен махсус рөхсәт кирәкми. Башка сәбәпләр белән урамга яки юлга чыгу рөхсәтен махсус сайтта теркәлеп, тиешле номерга СМС җибәреп алырга кирәк. Бүгенге көндә инде халык белән актив эш алып барыла, аңлату эшләре алып барыла. Соңгы көннәрдә инде алдагы көннәр белән чагыштырганда шушы үз изоляцияне бозу очраклары кимеде. Әмма ләкин әле бозучылар бар. Әйтергә кирәк, бигрәк тә инде халык аңлап бетерми. Мәсәлән, аңа эш урынына справка бирелгән икән, ул справка, минем справкам бар дип, ул сәгатеннән соң кайдадыр йөрергә мөмкин, йөрүчеләр бар. Әмма ләкин менә бу справка безнең эш урыныннан бирелә, бу үзенең эш урынына барырга һәм кире кайтырга гына. Шуңа күрә мин әйтеп кисәтәсе килә, менә кеше хезмәткәрләргә справка биргәннәр икән, алар әлеге справканы үзләренең шәхси эшләренә кулланмасыннар. Андый очракта безнең сотрудниклар бу кешеләрне тоткарлыйлар, аларга карата материал җыялар һәм инде административ беркетмә төзелер өчен төрле тиешле органнарга биреләчәк. Юл сакчылары туктаткан бүген һәр машина хуҗаларының да кулларында эшкә йөрү справкалары булды. Ә менә яшь парлар Шәрәфиевлар юлга регистрация үтеп, код белән чыкканнар. Казанга киттек, врач чакырды да иртә белән язды, килегез дип, регистрация уздык. 2590 номерына СМС-ка җибәреп, безгә үзебезгә максатны сайларга туры килде. Без медицинская организация дигән максатны сайладык та, безгә бер сәгатькә разрешение бирделәр. Татарстанда гомум үзизоляция тәртибе 30 марттан кертелде һәм урамга кирәксезгә чыгучыларга штрафлар салыначак дип хәбәр ителде. Аның суммасы 1 меңнән 30 меңгә кадәр дип билгеләнде. Кагыйдә бозучыларга штраф күләмен Роспотребнадзор, Технадзор, экология, төзелеш кебек, ә алар барысы 12 махсус хезмәтләрдән торган эшче төркем билгели. Юл сакчылары бары тик гаеплеләрне ачыклап, алар турында мәгълүмат материалы әзерләп, шушы төркемнәргә тапшыралар. Бүгенге рейдта үзизоляция кагыйдәләрен санга сукмаучы шоферлар тоткарланмады. Ковид-19 вирусына каршы көрәш халәтендә килеп туган вәзгыять хакында бу атнада Дулкын радиосында Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов һәм Саба районы прокуроры Зөфәр Абитов туры эфирда чыгыш ясады. Туры эфирда барган әңгәмә вакытында җитәкчеләр радио тыңлаучыларының борчыган сорауларына җавап бирделәр. Хәерле кич, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Сез Дулкын радиосын тыңлыйсыз. Бөтен дөнья, бөтен илләр буйлап халыкларны борчыган бер чир, авыру йөри. Ул коронавирус. Коронавирусның көн саен диярлек таралуы халык арасында шактый шик-шөбһә уятты. Шул ук вакытта хәзер карантин чоры дәвам итә. Күпчелек илебез халкы, шул исәптән райондашларыбыз да мәҗбүри рәвештә эштән туктады. Үзизоляция чорында урамга сәбәпсез чыгу тыела. Өйдә утыру режимын саклау мәҗбүри. Болар барысы да халыкның сәламәтлегенә, гомеренә янаучы, дөньяны колачлаучы зәхмәттән саклау өчен эшләнә. Халыкта бүген бу мәсьәләдә күп сораулар килеп туды. Һәркем борчыла, чөнки алга таба яшәргә, тормышны алып барырга кирәк. Безнең бүген студиябезгә шактый гына сораулар алынды. Радио тыңлаучыларыбыз телефон аша үзләренең сорауларын сезгә җиткерделәр һәм инде, әлбәттә, алар җаваплар көтә. Иң беренче килгән сорау былайрак булды. Хезмәт хакларын түләүдә тоткарлыклар булмасмы дип борчыла халык. Мин уйлыйм, тоткарлык булырга тиеш түгел. Һәр җитәкче дә бу нәрсәгә бик җаваплы карар дип уйлыйм мин. Инде әгәр дә шундый фактлар барлыкка килсә, түләмибез дип, или же эштән азат итәбез дип һәм дә башка төрле фактлар булса, беренче чиратта инде прокуратурага һәм дәүләт инспекциясе, государственная трудовая инспекция хәбәр итәргә кирәк була. Һәр факт буенча да тикшерү үткәреләчәк, чаралар күреләчәк. Әйтәсем килә, бик авыр килә инде, кайда эш эшләнмәгән нигезендә табыш юк. Табыш булмаганнан соң шушы предприятие, учреждениеләр һәм инде төрле формадагы кайда эш эшләнми, табыш юк. Һәм инде аның күпмедер реестры булдырылды. Мин думаю, ул реестрлары аның үзгәрелер киләчәктә. Безнең премьер-министр моның буенча инде төрле фикерләр алышу бара. Инде бу кредит биреп торумы һәм инде налоглар буенча үзгәрешләр, сез бөтенегез дә радио, телевидение аша моны ишетеп торасыз, мин шуның өчен моны кабатлап тормыйм. Һәм инде үзебезнең дә президентыбыз бу мәсьәлә буенча бик күп уйда, һәм инде мин уйлыйм, ай ахырына хәтле нинди тәкъдимнәр булыр, һәм инде беренче ничек булса да бу уртача хезмәт хакларын саклап калдырып бирү. Халыктан килгән сораулар күп төрле. Шәхси эшмәкәрләргә дәүләт ярдәме булачакмы? Шәхси предприятиеләрдә эшләүчеләргә хезмәт хакы булырмы? Урамда йөрүчеләргә штрафлар салу, экспресс-тестлар узу һәм башка күп төрле сораулар яңгырады бу көнне. Район башлыгы шулай ук туры эфир вакытында авыл җирлекләре белән дә онлайн элемтә урнаштырып, һәр җирлеккә кагылышлы булган сорауларны җирлек башлыкларына да юллап хәл итүне тәэмин итәргә кушты. Ахырдан район башлыгы Рәис Миннеханов һәм район прокуроры Зөфәр Абитов телевидениегә интервью бирде. Хәзер аларның мөрәҗәгатен сезгә дә җиткерәбез. Бүгенге көндә минем әйтәсем килә, сораулар бөтен дөнья буенча нинди сорау бар, шундый ук сораулар үзебезнең районыбызда да. Минем әйтәсем килә, мин рәхмәтле райондашларыбызга бүгенге көндә таләп куйганнарны күбесе үти бар. Һәрвакытны арабызда кемдер үтәп бетермичә һәм инде моны күңел итеп бетермәү. Но минем әйтәсем килә, бу чир, моның төсе дә юк, исе дә юк, аны күреп тә булмый, кемдә икәнен дә белеп булмый әле тиз генә арада. Шуның өчен нинди генә бүгенге көндә кешедә температура бармы, йөткерәме, һәм инде теге сәламәтлеге какшап китә икән, тиз арада тикшерергә кирәк. И моны бөтен кешегә игътибарлы булырга үзенә генә түгел, ә янындагы булган кешеләргә дә. Инде без һәрвакытны янындагы кеше бу чир белән авыртмагач, әле без моны теге игътибар, күңел итеп бетермибез. Ә бүгенге көндә карарга кирәк, что ул синең янында. Алай булмаса, без моны җиңә алмыйбыз. Шуның өчен тормыш алып барырга кирәк. Бүгенге көндә мин бик зур рәхмәтле, авыл хуҗалыгы да менә хезмәт итәләр һәм бүтән төзелештә дә әле тукталып бетмәгән эш бара. Дөрес, бүгенге көндә безнең теге күңел ача торган җирләребез ябык. Нинди таләп куйганнар, шуны үтәргә тырышырга кирәк. Кушканга караганда катырак булырга кирәк. Һәрвакытны мондый чирләр булган инде ул. Кайда төрлечә булган һәм инде аның таратылмавы безнең үзебездән тора. Дәүләт ташламас дим мин. Хезмәт куйган кешене хезмәтен бетермәс өчен күп өлешкә барырлар һәм инде аларны югалтмаслар. Мин моңа ышанам. И ул шулай булырга тиештер дә инде. Потому что дөрес, дәүләткә генә салынып бетү ни булмас, күпмедер өлеше авырлыгы киләчәк инде ул эшмәкәрләрнең үзенә дә, теге табышсыз булса да, бер нәрсә югалтмыйча иртәгә эшләп китү турында сүз бара. Ул бит бөтен җирдә дә бу хезмәтне куярга кирәк, моны туктата торган түгел. Инде машиналар чыгару һәм бүтәне ул хезмәт хакы белән генә аны дәүләт табыр инде. Һәм инде ярдәм итер дим мин. Дөрес, теге күп өлеш булмаса да, минимальный белән булса да, мин уйлыйм, бу мәсьәләне чишерләр дип. Чишмичә булмый аны. Шуның өчен бернинди паника бирергә кирәк түгел. Яхшы фикердә, яхшы уйда гына булырга кирәк. Һәм сабыр булырга кирәк. Мин сорар идем райондашларны дәүләт тарафыннан кабул ителгән карарларны төгәл үтәргә. Бу тикмә генә килеп чыккан нәрсәләр түгел. Бу инде эпидемияне таратмас өчен, үзебезнең сәламәтлегебезне, үзебезнең иминлегебезне саклар өчен кабул ителгән чаралар. Вынужденный чаралар дип без әйтәбез бу чараларны. Шуңа күрә кемдер уйлап тапкан нәрсә түгел, табибларның һәм дә инде Роспотребнадзорның требованиеләрен төгәл үтәргә кирәк. Алар барсы да үтәмәслек түгел. Эшләргә килгән вакытта инде алар бүгенге көндә эшләмиләр. Түләүле ялларда дибез инде, өйдә торырга тиешләр. Бар категория, особая категория, ул инде 65 яшеннән дә узып киткән һәм дә инде хроник авырулары булган кешеләр үзләренең өйләреннән чыгарга тиеш түгелләр. Ул кешеләргә ярдәм билгеләнгән, чаралар каралган дип әйтәбез инде. Аларга беренче чиратта шушы волонтерлар ярдәм итәргә тиешләр. Һәм дә җирле үзидарәләр аларның хәлләрен белеп, һәрвакытта элемтәдә булып, аларга тиешле ярдәм кулын сузырга тиешләр. Әгәр дә балалары кайтырга кайтып ярдәм итәргә телиләр икән, безнең бит инде СМС-уведомление булырга тиеш. Шушы СМС-уведомлениенең берсе ул шушы ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә ярдәм нигезе итү нигезеннән алар рөхсәт алып кайтырга мөмкин. Рөхсәт шундый бар. Безнең инде сайтта бар телефоннар һәр оешманың, кемнәр инде бүгенге көндә бу проблема белән эшли торганнар, ул бигрәк тә инде прокуратура, Роспотребнадзор, больница, үзебезнең хөкүмәтебез, җирле хөкүмәт шушы телефоннарга мөрәҗәгать итеп, үзенең проблемаларын һәр кеше хәл итә ала. Без ачык әңгәмәгә ярдәм итәргә әзер, шуңа күрә берсе дә тартылмасыннар иде, нинди вопрос булса да мөрәҗәгать итсеннәр иде. Бу безнең уртак проблема килеп туган, уртак сынау. Без моны барыбыз да бергәләп эшләгән вакытта гына җиңеп чыга алабыз. 30 апрельгә кадәр игълан ителгән үз изоляция чорында өйдә утыр режимы көн кадагында. Шуңа бәйле рәвештә кешелек өйдә утырырга, үзенә төрле файдалы шөгыль табарга тырыша һәм өйрәнә. Соңгы вакытта өйдә утыр хэштегы белән Инстаграм битләрендә халык бигрәк тә активлашты. Җырлыйлармы, бииләрме, физкультура, рәсем ясыйлармы, барысын да социаль челтәргә эләләр. Ә менә безнең райондашларыбыз Төбәк авылыннан үзенең җырлары белән танылган Гүзәлия Ибатова, Байлар Сабасыннан лаеклы ялда булучы укытучы Рузалия Мөхәммәдиева килеп туган вәзгыять афәт хакында шигырь, ә якташыбыз күпләргә таныш Нәҗип Бәдретдинов җыр иҗат иткәннәр. Әйдәгез, шул видеоязмаларга күз салыйк әле. Өйдә утыр, өйдә утыр. Менә өйдә утырам. Шигырь-мәкаләләр язып, дәфтәр битен тутырам. Радионы ачсаң әгәр, анда да шул ук сүзләр. Гел дә шулай мин утырсам, эшемне кемнәр эшләр? Хәзер матур язлар җитте. Нинди генә хәбәрләр юк. Ул телефонны ачсаң, Африкада шул хәл микән, әгәр дә шунда качсам? Өйдә утыр, өйдә утыр. Туйдым инде утырып. Бер кычкырып җырлар идем, концерт залын тутырып. Инде 60 баш бияләй, 60 носки бәйләдем. Кемгә бирим, кая куйыйм дип, күңелемнән авылымны 60 тапкыр әйләндем. Бер карасаң, рәхәт тә күк, шулай өйдә утыру. Җыен юк-бар сүзләр белән дәфтәр битен тутыру. Ә бит алда яшисе бар, яшәргә акча кирәк. Гел генә өйдә утырсаң, акчаны соң кем бирер сиңа көрәп? Бу чир турында әйтәмен, әллә чын, әллә ялган. Барыгызга сәламәтлек, уңышлар теләп калам. Изге җомга көннәре белә сезне. Мин инде сезне үземнең шушы иҗатым белән таныштырып китмәкче булам. Инде берничә шигырь язылды Афәт чире. Афәт чире килде бу дөньяга. Күңелләрне никтер бик борчый. Кайчан үтәр микән диеп чирләре. Исән-имин булсак дип уйлана һәр кеше. Менә язлар җитте, матур язлар, китсен инде кайгы-хәсрәт. Кемнәрдер бит илнең почмагында югалта бит якын туганын. Язлар җитте инде, язлар җитте. Үтеп китсен иде сыкрап. Яз ташулар быел булмады бит, әллә инде күрми калганга. Үтеп китсен иде бу афәте. Таҗ исемен нигә биргәннәр? Патша таҗы диеп исем биреп, әллә инде шуңа котыра. Сводкада сугыштагы кебек китте Кытай, итальяны, испан, башкалар күпме инде борчу китерде. Тизрәк китсен иде бу чирләре. Табигатьтә күмелер яшеллеккә, матур булып атыр бакчалар, чәчәкләре, сирень, алмагачлар. Үтеп китсен иде бу заманнар. Барып килә алмый туганыңа, күрә алма нурлы йөзләрен, нурлы күзен, җылы кочакларын. Без бирешмик, дуслар, бу чирләргә. Тизрәк үтсен иде карантин. Авыруны акыл гына җиңә, бер гаилә булып җиңәрбез. Булыйк ла без инде акыллырак, курыкмыйча яман чиреннән, күңел тынычлыгы бирсен Раббым, бу чирләрне бергә җиңәргә, матур сүзләр әйтик бер-беребезгә, матур итеп хәлләр сорашыйк, матур итеп җырлар җырлыйк әле, бер-беребезнең күңелен күтәрик. Иң беренче Раббым бу сүзләрне без онытмыйк һәрберебез. Лә иләһә илля әнтә субханәкә иннә кунту минәз залимин. Һәрберебез укыйк намазларны, сәҗдәдә бит Раббым үзе белә, күпме кеше сорый һәр өйләрдә савыгуны, терелү, терәкне. Азаннары һәр көн яңгырап торсын биш мәртәбә һәрбер җиребездә Раббым үзе биргән бу чирләрне үзе алыр көне җиткәч тә. Коронавирус диләрме, әллә ковидмы? Өйләренә кунлык кертте күпме халыкны. Утырабыз ящик карап, куркуга калып. Төчкергән саен кул юып, тәһарәт алып. Төчкергән, йөткергән саен тәһарәт алып. Бәла ялгыз йөрми диләр, кризис та килер. Күрерсез, пенсионер саны бермә-бер кимер. Уйлана торгач бер сорау борчый күңелне. Бу кемнеңдер күптәнге хыялы түгелме? Бу кемнеңдер күптәнге хыялы түгелме? Кыш булмады, Ходай кушып, бәлки җәй җитәр. Кризис калыр, таҗлы вирус әкренләп бетәр. Бәлки көз мәктәпкә барыр кызлар, малайлар. Булмаса да озатырлар әби бабайлар. Булмас инде озатырга әби бабайлар. Бу шомлы караңгы көннәр һичшиксез үтәр. Яшәү шактый авырлашыр, тик дәвам итәр. Төшенкелеккә бирелмик, дуслар, берләшик. Вәхши сәясәт вируска каршы көрәшик. Вәхши сәясәт вируска каршы көрәшик. Менә шулай халкыбыз авыр чакта да тормыштан ямь таба белә. Ә сез өйдә утырганда ниләр белән шөгыльләнәсез? Кызыклы видео язмаларыгызны, хөрмәтле телевизор караучылар, телефонга төшереп, Саба дулкыннары телерадиокомпаниясенең социаль челтәрдәге битенә урнаштыра аласыз. Иң кызыклылары Саба дулкыннары телевидениесенең алдагы чыгарылышларында урын алачак. Бүген сезнең өчен әзерләгән яңалык хәбәрләр менә шулар иде. Алда реклама чыгарылышы урын алыр. Аннан соң сез мәңгегә безнең хәтердә сәхифәсен карый аласыз. Аның кысаларында бүген без сезгә Бөек Ватан сугышы ветераны Мәхмүт Төхвәтуллин турында булган материалны кабатлап күрсәтербез. Алга таба телевидение эфирын җырлы бүләк тапшыруы дәвам итәр. Бердәм булыйк, шул вакытта барысын да җиңәрбез. Барыгызга да саулык телибез.